Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Әти-әни хақларын давам етеміз. Біздің әлі бұл тема, машалла, тез генә бітмейшәк әле. Бір генә проблема инде, монда әниләр җыелып, әниләр хақы турында тыңлыйлар инде. Әлбәттә, ул күңелегезгә бик якындыр, әмма күбрәк бу инде балаларга кирәк. Һәм гомумән кемнең әти-әнисе исән, хәтта исән булмаса да, чөнки әти-әни хакы алар вафат булганнан соң бетми. Без аларга изгелекне дәвам итәргә тиеш, һәм ислам, әлхәмдүлилләh, безгә шул изгелекләрне кылырга өйрәтә, ярдәм итәргә өйрәтә. Ярар, без Абу Хурайраны үттегеме? Абу Хурайра радиллаһу анху ничек итеп үзенең әнисе белән мөнәсәбәтен төзегән, ничек итеп башта исламган, хәтта әнисе ачуланып, көннәрдән бер көнне сөйкле пәйгамбәрбез турында бик авыр сүзләр әйтә. Аннан соң инде ул елап сөйкле пәйгамбәрбезгә килә, дуа кылырлы дип, Аллаһның илчесе Аллаһумма һди умма Абу Хурайра дип дуа кыла. Я Аллаһ, Абу Хурайраның әнисенә һидаят бирсәң дип, һәм әнисе исламга килә. Аннан соң инде ничек итеп исәнләшү, гомумән, ул бит инде менә без берничә урында әти-әнигә җылы сүз әйтү турында сөйләштек. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтте бит: "Фәлә тәнһәрһүмә", аларга тавышыңны күтәрмә диде. Чөнки кешедә булган әдәпсезлекнең, әхлаксызлыкның бер күрсәткече ул инде кешегә яман тавыш белән эндәшү, тавыш күтәрү. Шулай бит, шуңа күрә сөйкле пәйгамбәрбез башта Аллаһ Тәгаләнең аятын китердек. Шулай бит аларга аларга хәерле сүзләр сөйлә дип, аннан соң инде сөйкле пәйгамбәрбезнең сүзләрен, аннан әле сахабаларның да сүзләрен китердек. Әгәр дә яхшы ризыгыңны ашатсаң аларга, җылы сүзеңне әйтсәң, җәннәткә керерсең, зур гынахлардан котылсаң дигән. Менә шуңа күрә әссәлам кабла әл-калам дигән кагыйдә бар. Кеше белән яхшы итеп сөйләшер алдыннан яхшы итеп күрешергә кирәк, сәлам бирергә кирәк. Һәм менә Абу Хурайраның әнисенә сәлам бирүе, әлбәттә, инде ул зур үрнәк. Ерактан ул инде әнисенә тулы сәлам бирә иде, ва рахматуллаһи ва баракатуһ дип, һәм шундук дуа кыла иде: "Кичкенә вакытымнан мине мәрхәмәт белән үстергәнең өчен сиңа да Аллаһның рәхмәте яусын" дип кычкыра иде. Ерактан кычкыра дигән, ишетсен өчен инде, тавыш күтәреп түгел. Һәм әнисе дәген аңа нәкъ шулай тулы рәвештә сәламын кайтара иде баласына. Димәк, инде монда күренә, балалар да әти-әнигә күркәм рәвештә сәлам бирергә тиешләр, һәм әти-әни дә баласына яхшы итеп сәлам бирә инде, үрнәк буларак та. Һәм аннан соң җавап буларак дуа кыла иде: "Аллаһ Тәгаләнең сиңа рәхмәте яусын, мине олыгайган көнемдә шулай зурлаганың өчен" дип дуа кыла иде. Менә ничек итеп бер-берсенә шулай дуа кылышып, җылы сүзләр әйтеп яшәгәннәр. Һәм әле соңгысы инде сөйкле пәйгамбәрбезгә килеп тагын сорады, шулай бит, дуа кыл әле диде. Ни өчен? Мине һәм әниемне барча мөселманнар яратсалар иде диде. Һәм инде пәйгамбәрбез дуа кылды. Абу Хурайра әйтте: "Безнең турында кем генә белсә дә, ул мине дә, әниемне дә бик ярата иде" ди. Аллаһ Тәгалә йөрәкләренә мәхәббәт сала иде ди. Һәм Абу Хурайраның үзенең дә бер дугасы бар әле. Нинди дуга ул? Нинди дуга кылды Абу Хурайра? Үзе һәм әнисе турында. Мине истигъфар кыла иде: "Я Аллаһ, гафу ит мине, әниемне һәм минем һәм әнием өчен истигъфар кылучы барча мөселманнарны гафу ит" дип әйтте инде. Бу инде нәрсә дигән сүз? Димәк, әгәр дә кеше
Абу Хурайраның изге дұғасына кірәсе келсе, дұғасына, ол енді Абу Хурайра һәм аның әнисе үшін дұға қыла инде. Һәм табиғиннар әйтәләр, табиғиннар бу бит инде сахаба, шушы сүзләрне, шушы дұғаны ишеткән табиғиннар әйтәләр, без ди шушы бийек сахабаның дұғасы астына кирер өчен һәр вакыт Абу Хурайра һәм аның әнисе өчен дұға кылайдык ди. Менә шулай итеп, алар инде Абу Хурайра калдырды изге дұға, дәвам итә торган дұға үзе һәм әнисе өчен инде. Бүген дә без Абу Хурайра өчен һәм әнисе өчен дұға кылсак, иншалла без дә аның дұгасына керәбез. Киттек алга таба. Киләсе хадисне безгә тапшыра кем? Кем дип уйлыйсыз? Абу Хурайра. Чөнки иң күп хадислар килә анда, бу Сахих Муслимда килә. Сөйкле пәйгамбәрбез әйткән: "Иза матал инсану ин qata'a anhu 'amaluhu illa min thalath." Кеше вафат булгач, аның кыла торган бөтен изгелекләре өзелә ди. Илля мәгәр өч көне тарафтан аңа изгелек килеп барачак ди. Калган бөтен үзелә. Илля мин садақатин джария, ягъни агып торучы, килеп торучы садака, бу инде үзеннән соң кешеләргә файда китерә торган ниндидер эш эшләп калдырса. Джария садакасы, ау илмин юнтафау бихи, файдалы гыйлем ди. Кешеләргә файдалы гыйлем калдырса, һәм авваладин салихин яд'у лах, яки инде изге бала калдырса, һәм ул бала аның өчен изге дұға кылачак ди. Изге дұға кылачак ди. Менә бу хадистән без күрәбез нәрсәне? Беренчедән үлем. Ул һәрберебезгә килә, хәтта галимнәребез әйткән, үлем ул бусага ди, порог. Ул бусагадан һәркем чыгачак ди. Үлми калган бер генә кеше дә булмый. Хәтта пәйгамбәрләр аларга Аллаһ Тәгалә гади кешеләрдән айырмалы буларак үлемне кичектерергә мөмкинлек бирде. Мәсәлән, күз алдына китерегез, пәйгамбәрләргә үлем фәрештәсе килә, булды, әҗәле җиткән, җаныңны алам дип, ләкин әгәр алар теләсәләр, алар үзләренең әҗәлләрен кичектер алалар. Мәсәлән, әйтәләр, бар соңрак килерсең әле дип, минем эшләрем бар әле дип. Ләкин бер пәйгамбәр дә моны кулланмады. Берсе дә кулланмады бу мөмкинлектән. Шуңа күрә бөтен кешеләр һәм үлем ул үзә. Хәтта хадим дип әйтә, җимерүче дип әйтә Аллаһ Тәгаләнең илчесе, ләкин инде хадистә килә хадимул ләззат. Ләззәтләрне кисүче дип әйтә. Чөнки үлем килгәч, бетте дөньядагы рәхәтләр, дөньяның ләззәтләре, дөньяның нигъмәтләре үзелә. Бетте, тәмләп ашый алмыйсың, үзеңнең якыннарың белән, балаларың, хатының белән, ирең белән алар арасында була алмыйсың, чөнки син бер үзең җирләнәсең. Шулай бит инде күп кенә ләззәтләрдән без мәхрүм калабыз. Һәм шулай ук ләззәтләр генә түгел, безнең гыйбадәтләребез дә бетә. Чөнки дөнья бит инде ул бер шәшүлек, ахиратның шәшүлеге. Без дөньяда эшлибез, намаз укыйбыз, әҗр бара. Ураза тотабыз, әҗр бара, хаҗ кылабыз, әҗр бара, закат бирәбез, әҗр бара, зикр, тәсбих, башкаларын әйтәбез, һәрберсе. Бер зикр әйттең, мәсәлән, субханалла дип, җәннәттә агач үсеп чыга. Шуңа күрә булар барысы да нәрсә? Мәчеткә бер адым ясадың, садака була, җылы сүз әйттең, садака була, сәлам бирдең, 10 савап. Ва рахматулла дип истәдең, 20, ва баракатух дидең, 30 савап. Шуңа күрә без изгелекләр белән тутырабыз үзебезнең гамәл дәфтәрен. Ләкин беләбез, кеше үлгәч намаз укый аламы? Бетте. Һәр көнне 5 намаз әҗре бетә. Кеше үлгәч хаҗ кыла аламы? Гомрә кыла аламы? Кыла алмый. Кеше үлгәч Коръән укый аламы? Укый алмый. Һәрбер хәреф сайын 10 савап. Шулай бит инде. Кеше үлгәч садака, закат бир алмый, чөнки аның юк та инде. Калганын дагын җыеп бетерәләр, шулай бит таратып бетерәләр. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Адәм баласы үлгәч, аның
кыла торган гамәлләре üzülә диде. Бетте. Хәзер инде нәрсә аның капчыгын тутыру юк, тулмый анда, килми башлый. Ләкин 3 кенә юл барды, шушы 3 юлдан һәр вакыт килеп торачак. Ягъни бу кабердә үлгән инде, бәлки аның үлгәненә 1 ел үткән, 10 ел үткәндер, бәлки 100 ел үткәндер кемнеңдер үлүенә, шулай бит. Әмма ләкин ул исән вакытта кайсыдыр гамәлләрне кылып савап җыйган кебек, 3 юлдан аңа килеп торачак шушы савап. 3 юлдан изгелек килеп торачак, аны сөендереп торачак, һәм әлбәттә аның инде халәтен үзгәртәчәк. Аның халәтен үзгәртәчәк, чөнки изгелекләр арткан сайын кешенең гынахлары да кими, кешенең нәрсә, иншалла, дәрәҗәсе дә арта. Шуңа күрә кайбер кешеләрнең хәтта иҗмахка кирип урнашканнан соң да әле дәрәҗәләре артырга мөмкин. Дәрәҗәләр артырга мөмкин, кабердә дә хәлләре үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә иң беренчесе садакатун җария диде. Садакатун җария бу инде садака, изгелек, син ул изгелегеңне исән вакытта кылып калдырдың да, һәм кешеләр шул син калдырган изгелектән файдаланалар син үлгәчтә. Син үлгәчтә. Моңа нәрсәләр кергән мөмкин? Мәсәлән, әгәр дә инде гадирәк эшләрдән башласак, мәсәлән, кеше агач утырткан. Агач утырткан. Һәм ул үлгәчтә бу агач үзенең җимешен бирә. Җимешен биргән, яки күләгәсен бирә, яки кешене хузурланырга, матурлык булып тора, һава чистарта, мәсәлән, ул булырга мөмкин җиләк җимеш агачы гына түгел. Җиләк җимеш агачлары бик күп яшәми, кызганыч. Бәлки ул имән утыртып калдыргандыр, бәлки ул чыршы, нарат, кедр утыртып калдыргандыр, мәсәлән, анда 200 ел яши торган. Кешеләр шул агачның рәхәтен күрәләр, шул агачның күләгәсен күрәләр, мәсәлән, хуш исен күрәләр, кемгәдер файда, моңа әҗер савап. Әйе, мәсәлән, юл, күпер салдырган, шишмә, кыю казыткан, мәсәлән, кыю казыткан, шишмәсен чыгарган, ул үлгәчтә кешеләр шул суларны ичеп файдаланган сайын аңа әҗер савап бара, иншалла. Әҗер савап бара. Бу садакатун җария, агып торучы, килеп торучы садака дигән сүз. Кемдер, мәсәлән, мәчет салдырган. Мәсәлән, ул мәчет 200 ел, 300 ел, мисал белән Мәрҗани, ул бит инде 250 генә дә ел түгел, шулай бит инде хәзер. Мәсәлән, ул ничә еллар кешегә хезмәт итә. Кемнәр заманасында ул мәчетнең җирен алганнар, ул җир өстенә нигезләрен салганнар, аның диварларын күтәргәннәр, түбәсен ябып, манараларын куйганнар. Бу кешеләр бит инде һаман, әле бүгенге көндә дә Мәрҗанидә укылган һәрбер намаз сайын, укылган һәрбер Коръән аяты сайын, укыган һәрбер бала сайын аңа аларга әҗере килеп тора. Шулай бит. Бәлки кемдер әз генә ярдәмен керткәндер, кемдер күбрәк керткәндер, әмма Аллаһның рәхмәте килеп бара. Мәсәлән, бүгенге көндә Үзбәкстанда бар 15-нче гасыр мәчетләре, 14-нче гасыр мәчетләре бар, 16-нчы гасыр мәчетләре бар. 300-400 ел. Әйе, аларны инде төзәтеп торганнар. Кәгъбәтулланы да ничә мәртәбә ремонтладылар. Әмма ләкин кемнәр шушы эштә катнашкан, аларга әҗер савап. Кемдер больница салдырган, мәсәлән, һәр вакыт больницаларны бит инде мәктәпләрне дәүләт төземәгән, меценатлар төзегән. Шуңа күрә, әгәр дә мөселман кешесе хәерле эшләр эшләп калдыра икән, һәм ул үлгәннән соң да шушы эшләр әгәр дә кешегә файда китерә икән, кешеләр шул файданы күргән сайын әҗер савап бара. Бу садакатун җария дип атала. Икенчесе файдалы гыйлем. Файдалы гыйлем ул инде әлбәттә иң беренче чиратта дини гыйлем. Шулай бит инде, мәсәлән, син каядыр килеп, кешеләрне җыеп, дини яктан надан булган халыкны җыеп, балаларны җыеп, мәсәлән, син аларга Коръән укырга өйрәттең. Һәм ул бала, мәсәлән, 5 яшендә яки 7 яшендә Аллаһның рәхмәте белән синең сәбәпле Коръән укырга өйрәнде. Һәм ул бала, мәсәлән, 80 ел яшәде. 80 ел яшәде. 7 яшеннән 80 яшькә хәтлек 70 елдан артык вакыт ул Коръән укыган сайын сиңа
аңа гыйлем биргәнең өчен әҗер савап бара инде. Әҗер савап бара. Яки мәсәлән, Аллаһ турында кемгәдер өйрәттең. Гыйлем, дини шаригать гыйлеме, фикхны өйрәттең, тәфсирне өйрәттең, сирны өйрәттең. Һәм менә шушы гыйлем әле бит аны үзе файдалана. Һәм әле ул аны башкаларга, ул үзе остаз булып башкаларга ирештергә мөмкин. Шулай бит? Менә шулай итеп китә, аңа әҗер саваплар тагын да арта. Бу инде ни булды инде? Пирамида кебек инде. Халал пирамида. Әйе. Димәк, ул ун кешегә, мәсәлән, син кемгәдер өйрәттең, ул остаз булып китте, ул зур галим булып китте, мәсәлән. Сине белмиләр дә, мәсәлән. Синең сәбәпле ул галим булды. Мисал белән, аның бик күп шәкертләре бар, 1000 шәкерте булырга мөмкин. Һәм һәрберсе үз җирләренә китеп, ул бит элек шулай булган. Галимгә килгәннәр, ул гыйлем биргәндә, шәкертләр киткәннәр, төрле төбәкләргә, төрле җирләргә, анда таратканнар. Шуңа күрә бәлки 1000 кеше Коръән укырга өйрәнгәндер, бәлки 100 000 кеше өйрәнгәндер. Менә бу бит инде файдалы гыйлем. Файдалы гыйлем, кеше остаз күптән үлгән инде, ләкин аның шәкертләре дәвам итәләр, ул аңа әҗер савап бара. Шуңа күрә әйтәләр бит, аны Риза Фахриддин да үзенең Шәкертлек әдәбе дигән китабында яза. Ул нәрсә дип әйтә? Наданнар ди, җир өстендә йөрсәләр дә, алар мәйетләр ди. Чөнки алардан юк нур, юк файда, галимнәр ди, кабердә ятсалар да, җир астында ятсалар да, алар исәннәр ди. Ни өчен исәннәр? Чөнки алар калдырган гыйлем. Алар калдырган хикмәт, ул яши, ул дәвам итә. Һәм алар калдырган китаплар, мәсәлән, Риза Фахриддин бүген исәнме? Юк. Ләкин аның китапларын укып, без аның вагазларын тыңлыйбызмы? Тыңлыйбыз. Без аның китаплары, без аның белән сөйләшәбез, без аның дәресләрен алабыз, мәсәлән. Шуңа күрә ул исән кебек, вафат булса да. Яки анда Галимҗан Баруди, мәсәлән, күпме гыйлем калдырган. Ул үзе китсә дә, ул калдырган гыйлем яши. Бар, шулай бит. Абу Ханифа хәзрәтләре, аның шәкертләре. Шуңа күрә аларның китаплары, аларның яшәүләрен дәвам итә. Иттерә һәм ул файдасы ягыннан да, һәм инде аларга әҗер савап та бару дәвам итә. Сөйкле пәйгамбәребез дөнья беткәнче инде, кем генә исламга килсә дә, кем генә Коръән өйрәнсә дә, кем генә хәерле изгешкә, хадис аша, аятлар аша тотынса да, пәйгамбәребезгә бара. Шулай бит инде. Ни өчен? Чөнки сөйкле пәйгамбәребез аларны калдырды. Мәсәлән, бу хадисләрне бу кемнең сүзләре? Сөйкле пәйгамбәребезнең сүзләре. Шулай бит, без аларны алабыз да ирештерәбез генә. Мәсәлән, бу бит Юсуф анда яки тагын кемнеңдер сүзләре түгел, фәлән хәзрәтнең. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте. Һәм өченчесе изге бала. Изге бала, ягъни Аллаһыдан куркучы, гыйбадәт кылучы бала, ул әти-әнисе үлгәннән соң, әби бабасы үлгәннән соң, үз гомерендә күпме мәртәбәләр алар өчен дуа кылса, истигъфар кылса, Аллаһ Тәгаләгә ялварып, иншалла, моның инде файдасы, моның әҗере әти-әнигә барачак инде. Гомумән, әгәр дә әти-әни балага хәерле тәрбия биреп калдырса, аның һәрбер кылган эше өчен әҗер савап бара. Чөнки бу балалар аларның җимешләре. Шулай бит инде, аларның җимешләре. Мәсәлән, ул бит инде заманында, мисал белән, Имам Шафигый, ул ятим булган. Аны гыйлем юлына кем узаткан? Әнисе узаткан. Һәм әнисе аңа гыйлем юлын күрсәткән. Имам Шафигый әйтә бит инде, минем галимнәргә түләргә акчам да юк иде. Ләкин мин бер остазга баргач, ул мине кабул итмәде ди. Чөнки кайбер кеше уйлый бит инде, гыйлем бушлай булырга тиеш дип. Бу зур наданлык инде. Гыйлем нишләптер галимнәр заманында бер кашанда бушка булмаган. Гыйлемнең бәясе булган. Шуңа күрә галимнәр, мәсәлән, Имам Шафигый әйтә, фәлән галимгә бардым ди, ул миңа гыйлем бирмәде ди. Алмады, чөнки минем бер тиен акчам юк иде. Ул ятим булган иде. Әмма аннарысын килеп, әйдә синең балаларыңны карыйм әле дип әйттем ди.
Карыйм да, аның кечкенә балалары бар ди. Ул гыйлем бирергә кирәк. Монда бала карарга кирәк инде. Күрәсең, хатынны өлгерә алмагандыр. Шуннан соң мин килдем дә, әйдә, остаз, мин синең балаларыңны карыйм, ә син миңа гыйлем бир дип әйттем ди. Шуңа карап торды да, нәрсә, әйдә дип әйтте ди. Шулай карагыз, кем булды Имам Шафигый? Остаз, ул остазны бәлки белмибездәдер. Ә Имам Шафигый бөтен дөньяга танылды. Шулай бит инде, зур галим булды. Имам Ахмад, ул да ятим булган. Шуңа күрә күбесенә менә мәсәлән әниләре озаткан гыйлем юлына. Шулай бит. Һәм бу аларның җимешләре булгач, иншалла инде әҗр савабы һәр вакыт аларга бара торган була. Абу Хурайра радиллаһу анху инде үзеннән әйтә, монсы хадис түгел, нәрсә дип әйтә? Турфау лил мәйити бa'да маутихи дараҗатаху ди. Кешенең ди, мәйтнең ди үлгәннән соң дәрәҗәсе күтәрелде ди. Мәсәлән, бер кеше үлгән, һәм шул кеше үлгәннән соң аңа инде барзахи тормышта, кабер инде, кабердә, чөнки без беләбез, кабер бит инде кемгәдер инде җәннәт кебек анда. Хәтта шундый хадис бар дип әйтәләр, ләкин ул Аллаһу аглам хадис түгелдер дип уйлыйм мин аны. Хәзер генә яңадан тикшерә кирәк. Ул хасан, сахих хадис түгел. Кабер яки җәннәт бакчаларының бер бакчасы яки тамук чокырларының бер чокыры дигән сүз килә. Аллаһу аглам, минем истә калган ул сахих яки хасан хадис түгел. Ләкин мәгънәсе дөрес дип әйтәләр галимнәр. Шуңа күрә кемдер инде җмахта кебек, кемдер тамукта янган кебек, барзахи тормышта, кабердә, кыямәткә кадәр. Һәр хәлдә алар әле җәннәт яки җәһәннәмдә булмасалар да. Шуңа күрә Абу Хурайра әйткән, мәйтнең дигән шушы үлеп урнашканнан соң, аңа инде билгеле бер урын биргәннәр, аның укыган намазлары сәбәпле, тоткан уразалары, кылган изгелекләре сәбәпле аңа билгеле бер урын биргәннәр. Ләкин көннәрдән бер көнне аның дәрәҗәсен күтәрәләр. Аңа башка шартлар, башка нигъмәтләр бирәләр. Һәм шуннан соң ул әйтә: "Эй Рабби, ayyu shay'in hadhihi ди. Я Раббым, бу нәрсә булды? Бу нәрсә бу ди? Что это такое ди? Ягъни ни өчен мине шул кадәр күтәрделәр, фәрештәләр зурладылар ди барзахта инде. Шуннан соң фаюкалу, аңа әйтерләр ди, әйтелер ди. Фәрештәләр мәйтәләр: "Валадука истагфара лака" дип әйтер ди. Бу синең балаң ди. Баласы кайда аның ха? Тегендә калган. Ул синең өчен истигфар кыла дип әйтте ди. Истигфар кыла дигән сүз нәрсә? Әтиемнеңме, әниемнеңме гынахларын кичерсәң иде дип, димәк ул синең өчен дуа кыла ди. Карагыз, бер караганда Аллаһ хузурына кайтты, әле кабердә, җәннәт җәһәннәмдә түгел, үзенең урынын алды кебек кылган изгелекләренә күрә. Ләкин карагыз, фәрештәләр әйтәләр дә, "Вам не суда" ди, мәсәлән, сезгә монда ди. Яхшырак дәрәҗәләргә күтәрәләр. Нәрсә? Сорый, нәрсә миңа шул хәтле нигъмәт, нәрсә булды шул кадәр дигәч, аңа әйтәләр инде, анда синең балаң ди. Димәк, бала, дөньядагы бала хәл итеп ята. Ничек хәл итә? Аллаһы Тәгаләгә ялварып. Шуңа күрә менә кайбер кешеләр бераз намаздан ераграк булган ашларда, мәҗлесләрдә шулай сорау бирәләр. Ничек соң инде ул менә әтие ни өчен дуа кылу дип, менә ничек тәэсир итеп була дигәч, мин инде аларга шундый гади итеп аңлатам. Менә әтиеңнең кабре янына килеп утыр да, һәм үзеңә сорау бир. Менә әтиең, мәсәлән, хәзер терелеп бер генә көнгә кайтса, яки әниең, ул бит инде һәркем үзенең вафат булган әтисен, әнисен сагына. Шулай бит инде күп вакытта аларны югалткач, кына кадерләрен белә башлыйбыз, үкенә башлыйбыз. Менә хәзер сиңа 1 сәгатькәме, 2 сәгатькәме, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә кайтара икән әтияне. Әлбәттә ул була алмый. Барзах дигән сүз, кабер ул барзах. Ул преграда. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бәйнәһума барзахун ла ябгыян" дип әйтә. Алар арасында бар преграда, алар үтә алмыйлар ди. Менә шуның кебек барзах аша чыгып булмый кире. Анда керәсең, кире кайтмый, беркем дә кайтканы юк. Сорыйлар бит, кемнең кайтканы барсың анда? Кайтырлар иде, анда кайтармыйлар. Менә шуңа күрә хәзер син әтиең, әниеңне кайтарсалар нишләр идең? Син аны кунак итер идең, син аларны кочаклар идең, син аларны яратыр идең, җылы сүзләр әйтер идең, үзеңнең табыннарыңны бирер идең, тәмле ризыклар ашатыр идең, ләкин берсен дә эшли алмыйсың. Кабере янына бәлег шап килгәннән бер нәрсә дә юк, анда бар бит инде кайберәүләр утырып, аракы чыгып утыралар, өстәлләр куеп, бәлег шап килсәң дә ниндидер яхшы
сүзләр сөйләсәң дә, юк, ул башка, ул китте инде хәзер, ул шунда. Ләкин карагыз, Аллаһның рәхмәте безгә һәм аларга нәрсә, андагы хәлне үзгәртеп була. Андагы хәлне үзгәртеп була. Һәм иң беренче сорау, кем ул хәлне үзгәртә ала? Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә теләсә, синең төшеңә дә кермәгән җиләк җимешләрне, синең уеңа, хыялыңа да кермәгән ризыкларны аның каберенә алып киләчәкләр фәрештәләр. Шуңа күрә бар бит хадистә, җәннәткә тәрәз ачылыр ди, ягъни ишек ачылыр ди, җәннәтнең хуш исләре, җәннәтнең менә шушы нигъмәтләре аның каберен тутырыр ди. Шуңа күрә без моны беләбез, хадис бар. Димәк, Аллаһы Тәгалә теләсә, аңа анда бөтен сервис, бөтен ризык, бөтен ләззәт булачак. Димәк, кем белән, урысча әйткәндә, надо договариваться? Аллаһ белән. Ничек Аллаһ белән договориться? Дуга белән. Дуга, сора. Аллаһ Тәгаләдән сора. Һәм иншалла Аллаһ синең дугаңны кабул итсә, менә бу Абу Хурайраның әйткән сүзләрендәге кебек, ул инде тапкан урыныннан да алып аны тагын күтәрәчәкләр. Димәк, аның бит инде дәрәҗәсен күтәрәләр дигән сүз, аңа башка ятак, башка нигъмәт, башка сый-хөрмәт, башка төрле ризыклар алып киләчәкләр. Бәлеш кенә эш-пишмак белән түгел. Шуңа күрә бу инде Имам Бухари бу Абу Хурайраның сүзен үзенең Әдәбул Муфрад дигән китабында китергән. Менә шулай иттереп, әлхәмдүлиллә, безнең мөмкинлегебез бар, инде кабердә яткан якыннарыбыз өчен, бигрәк тә әти-әниләребез өчен изге дуга кылып, аларга шушы күчтәнәчләрне, үзебезнең хөрмәтебезне җибәрергә иншалла. Димәк, без алга таба барабыз. Безнең мәгълүмат күп, ләкин инде безнең бөтен әхлак дәресләренең сериясе әти-әнидә калмас өчен генә мин кайбер абзасларны калдырам. Әйдәгез, без башлыйбыз хәзер әти-әни хакын икенче яктан яктыртырга. Моңа кадәр безнең инде темабыз биррул валидейн дип атала иде. Әти-әнигә изгелек кылу һәм бөтен хадисләр, аятлар шушы изгелек турында иде. Хәзер әйдәгез башлыйк икенче яктан бу теманы яктыртырга, әти-әнине рәнҗетү. Ансы инде безнең китапларда, хадисләрдә хукукул валидейн дип атала. Биррун ул инде һәрбер изгелек дидек без. Синең мөмкинлегеңдә булган, ул инде тәмле ризыгың да, акча малың да әти-әнигә сарыф ителгән. Аларга итагать кылуың, ягъни аларның сиңа эш кушкач шул эшләрне үтәвең. Аннары соң инде аларга җылы, яхшы, күркәм сүзләр әйтүең. Менә булар бөтенесе дә гамәл, сүз белән, итагатың белән, булар бөтенесе дә биррул валидейн. Әти-әнигә изгелек дип тәрҗемә итик инде, әйдәгез. Изгелек әти-әнигә дип атала. Хукук ал-валидейн. Әти-әнине мин аны рәнҗетү дип әйттем, ләкин хукук ул шуның киресе. Изгелекнең киресе. Димәк, аларга итагать кылмавың, аларга тавыш күтәреп, яман сүзләр әйтүең, аларга ярдәм итмәвең, һәм башка. Менә булар барысы да хукук ал-валидейн дип атала. Шуңа күрә бу үлчәүнең бу ягына әти-әнигә изгелек кылулар җыелса, ягъни әҗр-савап, аның инде әҗре бик зур. Монда икенче якны да кулдан чыкындырырга ярамый, ихтибардан чыкындырырга ярамый. Нәрсә, монда әле әти-әнине рәнҗетеп, әти-әнигә явызлык кылып, әле зур гынахка да төшүең бар. Шулай бит? Шуңа күрә ике якны дагын безгә өйрәнергә һәм ике якны да карарга кирәк. Бу якта уяу булырга, ихластан изгелек кылырга, бу якта уяу булып гынахтан тыйлырга. Иң беренче хадис Абдуррахман ибн Абу Бакра. Ул үзенең әтисеннән риваят кылып әйтә, сөйкле пәйгамбәрбез бер вакыт шулай кешеләрне җыйгач, нинди сорау бирә? Әла унаббиукум би акбарил кабаир ди. Мин сезгә ди
зур гынахларның да зурысы турында хәбәр итимме ди, сөйлимме ди. Менә иң зур гынахлар, алар инде гарәп телендә зур гынахлар кәбир, зур кәбир дигән сүз, кәбаир, кәбира дип атала. Кайсы гынахлар кәбир дип атала, кайсылары турында Аллаһы Тәгаләдән яки пәйгамбәребездән ниндидер газап белән янау килгән. Мәсәлән, ширк кылсаң, син мәңге җәһәннәмдә янашаксың. Демәк, ширк ул инде кәбира, зур гына, иң зур гына хәле хәтта. Шулай бит инде. Кеше үтерсәң, Аллаһы Тәгалә сине шулай җәһәннәмдә яндырыр дип килә Коръәндә аят. Демәк, кеше үтерү кәбира дип атала. Зина кылсаң, менә сиңа шундый газап килер дигән. Демәк, бу кәбира дип атала. Менә шушы кайсы гынахлар турында аятларда, хадисләрдә хәбәр килә, булар бөтенесе дә кәбаир дип килә. Ләкин bütün зур гынахлар да бер дәрәҗәдәме? Юк. Зур гынахлар арасында да бер-берсеннән артыграк гынахлы, ягъни тагын да зуррак гынахлы әйберләр бар. Шуңа күрә пәйгамбәребез нәрсә диде? Зур гынахларның да зурларын әйтимме диде. Шуннан соң кешеләр бу моны 3 тапкыр кабатлады. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям 3 мәртәбә кабатлады. Шуннан соң кешеләр бәла я Расулаллах, әлбәттә әйтте. Шуннан соң Пәйгамбәребез әйтте: "Әл-ишраку биллаһи". Беренчесе Аллаһы Тәгаләгә ширк кылу. Кайда да булса, кемне дә булса, Аллаһы Тәгаләгә тиңләү. Бу инде безнең динебезнең асылын җимерү. Ла илаха илляллаһ кәлимәсен җимерү була. Чөнки бер Аллаһыга гыйбадәт кылу, бер аның гына кылы булып яшәү, бу динебезнең нигезе. Әгәр дә кеше каядыр, ниндидер гыйбадәттәме, әгәр дә Аллаһ белән бер дәрәҗәгә кемне дә булса куя икән, нәрсәне дә булса куя икән, кемдер Аллаһ белән бергә кояшка табынырга мөмкин, айга, гарәпләр кебек төрле путларга табынырга мөмкин, ниндидер изге җаннарга табынырга мөмкин, бу инде күферлеккә чыга торган була, Алла сакласын. Бу шуңа күрә беренче урында иң зур гынах һәр вакыт килә Аллаһыга ширк кылу. Икенчесе, карагыз, ширк кылудан соң ва уқуқ әл-валидейн диде. Әти әнигә нәрсә? Әти әнине рәнҗетү диде. Әти әнигә явызлык кылу диде. Шуннан соң сөйкле пәйгамбәребез ул терәлеп утыра иде, ул шулай турайып утырды. Әле бетмәгән. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әла ва каулу зур диде. Әле ялган шәһадәт диде. Ялган сүз әйтү диде. Кайда кашан судья казыйга килгәч, казый чакыра шаһидләрне, свидетельләрне һәм шуларга шанып казый хөкем чыгара. Кемнеңдер язмышын хәл итә. Шулаймы? Мәсәлән, кемгәдер ул вакытта үлем җәзасы булган. Шушы шаһидләрнең сүзе сәбәпле аңа үлем җәзасы биргәннәр. Кемнеңдер малын тартып алганнар, кемнедер төрмәгә утыртканнар, бәлки бурнын кулын кискәннәрдер. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә кемнеңдер шәһадәте сәбәпле. Әгәр дә шушы шәһадәт бирүчеләр алды икән, бу инде иң зур гынахлы ялганнарның берсе булып тора. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям турайып утырды хәтта бу сүзне әйтер өчен ялган шәһадәт диде һәм бер туктамый кабатлап торды. Шушы ялганны, ялган шәһадәт. Хәтта арабыздан беребез ди, туктаса иде дип, ул бит инде җиңел түгел. Бу бит инде гынахны сөйли Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Шулай бит. Пәйгамбәребез туктаса иде дип кемдер әйтеп куйды ди. Менә шуңа күрә сөйкле Пәйгамбәребез инде менә монда 3 гынахын әйтте. Ширк, ширктән соң әтияни, явызлык, аннан соң ялган шәһадәт диде. Һәм икенче бер хадис, ансын инде Анас ибн Малик. Анас ибн Малик кем әле? Пәйгамбәребезнең өендә күп еллар хезмәт иткән аның хезмәтчесе. Шулай бит инде. Әнә шулай ук бик күп хадисләр безгә тапшырды. Анас ибн Малик радиллаһу ан әйтә, бер вакытта сөйкле Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям зур гынахлар турында искә алып утыра иде ди. Искә алды ди. Яки кемдер аннан сорады бугай ди. Ул бит инде үзе ничек ишеткән һәм шуңа безгә тапшыра. Яки ул үзе ди искә алып утырды ди. Яки кемдер сорады аннан ди, зур гынахлар турында әйтәле дип. Шуннан соң ул санап китте ди. Әш-ширку биллаһи,
Аллаһы Тәгаләгә ширк кылу иң зур гөнаһлардан. Ва катлу нәфс, кеше үтерү. Ширктән соң кеше үтерү дип әйтте. Уқуқул валидейн, әти-әнигә явызлык кылу, ослушание родителей, әти-әнигә явызлык кылу. Һәм шуннан соң Пәйгамбәрбез яңадан әйтте. Зур гөнаһларның зурысын әйтимме диде? Әйтимме диде? Һәм нәрсә диде? Шәһадәтүз зур диде. Ялган шәһадәт бирү диде. Монда дагын айырып әйтте кешеләрнең ихтибарлары, ягъни ярамый, бигрәк гомумән ялган исламда харам. Монда әле син кешенең язмышын хәл итүең бар. Шулаймы? Синнән сорыйлар. Син күргәнсең, син булгансың анда. Синнән сорыйлар. Ничек булды хәл? Менә хәсин син ничек сөйләп бирәсең? Казый шулай хөкем чыгарачак. Яки казнить, яки помиловать. Шулаймы? Яки моның малын алып моңа бирергә кирәк, яки моныкын монда калдырырга кирәк. Шуңа күрә бу вакытта, әгәр дә син алдыйсың икән, син зур җинаят кыласың. Ни өчен? Чөнки син гаделсез, несправедливый, зулым хөкем чыгарырга сәбәп буласың син. Бәлки гаепсезгә кемнедер үтергәннәрдер. Бәлки бу гаепле түгел, монсы гаепле булгандыр. Синең сүзең сәбәпле моның малын алып моңа бирделәр. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям тегесендә хәтта бер туктамый кабатлап торды, бер арадан берсе туктаса ярар дип әйткәнче. Менә шуңа күрә монда инде безгә уйланырга бу зур гөнаһлар турында әлбәттә урын бар. Бу Бухари, Муслим риваятләрендә килә. Һәм шулай ук Имам Аль-Бухарида шундый ук хадис бар, бысын Габдулла ибн Гамр тапшыра. Габдулла ибн Амр радиллаһу анһума. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, зур гөнаһлар ди, һәм санап китте. Зур гөнаһлар ди, ул Аллаһы Тәгаләгә ширк кылу, ати-әнине рәнҗетү, кеше үтерү дип һәм шулай санап китте ди. Менә бар әле аның 7, безнең бар микән ул, килә микән? 7 кешене һәлак итә торган гөнаһ дип тә килә әле, шулай бит. Менә шулай иттереп, менә бу хадисләрнең күбесендә без күрәбез, әти-әнине рәнҗетү, әти-әнинең итагатьсезлек күрсәтү, ул хәтта ширктән соң күбесендә килә, икенче урында, шулай бит. Һәм менә монда инде хәтта теге аятларны искә төшерергә була. Без иң башта үткән идек бит. Аллаһы Тәгалә безгә әмер биреп, башта үзенең хакын әйтте. Аннарысы кем хакын куйды? Безнең белән 4-5 аят үттек. Аллаһ хакы, әти-әни хакы. Демәк, иң беренче урында Аллаһ, аннан әти-әни килә. Менә монда иң зур гөнаһларга килгәндә, башта Аллаһның хакын без кимсетәбез. Ни өчен? Без Аллаһтан башка затка гыйбадәт кылабыз. Аннарысын әти-әнине рәнҗетү. Менә бергә киләләр. Шулай бит, башта Аллаһ хакы, аннан әти-әни хакы. Аллаһ хакын бузу, ширк, әти-әни хакын бузу, аларны рәнҗетү. Менә шулай иттереп, икесе дәген монда дагын бергә килә, бу яктан карасаң да. Һәм уқуқ әл-валидейн дигән сүз, аққун, аны галимнәр әйтәләр инде, ул араны үзү дип әйтәләр. Ләкин туганнарга килгәндә катиатур рахим дип килә, башка төр сүз килә. Менә бу аққун, уқуқун, бу әти-әнигә генә кагылган. Гарәп теле бай тел. Ләкин һәрбер сүзнең, һәрбер синонимның дип әйтәбез, аның үз мәгънәсе бар. Менә шуңа күрә уқуқ, әти-әнине рәнҗетү дикменде, әти-әнигә явызлык кылума, иң беренче ул баланың әти-әнисе белән арасын үзүдән башлана. Ягъни ул тиешенчә әти-әнисе белән аралашмый, ул алар белән сөйләшмий, ул алар белән күрешмий, ул аларны зиярат кылмый. Зиярат кылу дигән сүз хәл белү. Мин инде кайбер махсус дини терминнарны кертәм, чөнки безгә татар телен бераз гына беренчедән баетырга кирәк, чөнки бездә булган татар теле ул бик фақир, кызганычка каршы. Икенчедән безнең халык телендә күп кенә сүзләрнең ничектер төп мәгънәсе бозылган. Мәсәлән, зиярат дигәч, бүген 95% татар халкы күз алдына нәрсәне китерә? Каберстан. Каберстан. Шулай бит инде, ләкин зиярат түгел ул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям каберләрне зиярат итегез дигән. Ягъни посещайте могилы. Зиярат, посещение. Мәсәлән, мин
үземнең исән сау булган әниемне хәлен белү, бу нәрсә дип атала диндә? Зиярат дип атала. Бездә зиярат, ни үлдеме? Шуңа күрә каберләрнең хәлен белүне дини телдә татарлар күрәсең зиярат дип әйттеләр. Зиярат кылам әле дип. Шунда калган зиярат дип. Булай асылда, аны ул бездә генә түгел. Мәсәлән, төрекләрдә мәзәрлек диләр инде. Зиярат итә торган урын. Анда дөресрәк. Шуңа күрә зиярат ул хәл белү. Аз-зиярату филлах дигән тема бар, зур тема, аның турында хутбалар сөйләнә, дәресләр алып барала. Аллаһ ризалыгы өчен бер-береңнең хәлен белү. Бу аз-зиярату филлах, зиярат дип атала. Шуңа күрә бу әтиәнеңне зиярат кылмау, әтиәнеңнең хәлен белмәү, алар белән аралашмау, аларны белешмәү, сорашмау, иң беренче әти-әнигә явызлык, әти-әнине рәнҗетү башлана нәрсәдән? Араны үзүдән. Хукук ул араларны үзү дип атала. Һәм шушы араны үзүп аларга зыян китерү. Аларга зыян китерәсе, чөнки аларның беренчедән, даже бер ярдәмең тимәсә дә, аларның сине күрәселәре, килүләре бар. Шулай бит инде. Баласы бит син аның. Алар сине сагыналар. Бәлки синең ничек диләр әле, ана күңеле балада, баланыкы далада, бәлки син хатының, ирең белән, балаң белән хозурланып, шунда чумгансыңдыр. Ләкин аларның бит баласы син. Синең балаң бу булгач, бөтен йөрәгеңне алса да, син бит аның баласы. Шуңа күрә бигрәк тә олыгайган кеше, аңа игътибар кирәк, аңа ни кирәк? Менә шуңа күрә араны үзүдән башлана. Араны үзүдән башлана. Һәм инде шулай ук аларның ачуларын китерү. Аларның күңелләрен күрү, аларның күңелләрен күтәрәсе урынга күңелләрен төшерү, аларның ачуларын китерү, аларга яман сүзләр әйтү, тавыш күтәрү. Менә булар бөтенесе дә ул инде атала хукук әл-валидейн. Әгәр дә теге яктан әти-әнигә изгелек, бөтен изгелекне җыйса, мин аңлаттым, яңадан кайтып тормыйм. Бу яктан менә бөтен аларга карата явызлык, алар белән аралашмау, хәлләрен белмәү, аларга ярдәм итмәү синдә булган белән. Чөнки, мәсәлән, ул бит инде менә кичә әле безнең ирләр белән булды дәрес. Ирләр белән без инде башка төрлерәк сөйләшәбез. Чөнки, монда безнең ирләр дә карый. Ансы да бар инде. Чөнки, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә бит инде безнең үстебезгә йөкләде. Нәрсәне? Мәсәлән, ир ул үзенең гаиләсен тәэмин итәргә тиеш. Исламда хатын-кыз семья ашатмый. Ул ризык эзләмий. Ул җир сөреп, анда ипи алып кайтмый. Шулай бит инде ир тап кайтканны карыйлар. Шуңа күрә ирләр вообще ни инде без? Кыллар инде без булай карасаң, фикх буенча. Хатын-кызның вообще ни? Принцесса анда, әмер сорап кына утыра. Монда күп түгел. Менә остазларыгыз бар, сорагыз анда. Без аны күп сөйләмибез хатын-кызларга. Шуңа күрә ир өстендә, мәсәлән, ир өстендә әле аның хатыны баласы гына түгел, әти-әнисе бар. Һәм монда зур сорау билгесе тора. Ул башта кемне карарга тиеш? Әти-әнисенме, әллә хатын баласынмы? Аның турында безнең дәрес булачак аерым. Кирип китмибез. Шумабыз. Шуңа күрә әти-әнисен карамавы, аларга ярдәм итмәве, аларга җылы сүзләр әйтмичә, менә шулай яман сүзләр әйтеп, алар белән грубый булып, тупас кыланып, менә булар бөтенесе дә нәрсә? Бөтенесе дә керә шушы әти-әнигә явызлыкка. Һәм булган безнең зур галимебез Хасанул Басри, ул инде табигыйннар заманында сахабалар, пәйгамбәрбез сахабалар табигыйннарда зур галим. Сахабалардан гыйлем алган. Бер вакыт аннан сораганнар, нәрсә ул әти-әнигә изгелек һәм нәрсә ул әти-әнигә явызлык дип. Шуннан соң Хасанул Басри әйткән, әти-әнигә изгелек ди, үзеңдә булган белән алар белән юмарт рәвештә бүлешү ди. Менә синең бар икән ризыгың, аларга да бир. Бар икән акчаң, аларга да бир. Бар икән мөмкинлекләрең, аларга да бир. Ягъни үзеңдә булмаган өчен җавап бирмисең. Шулаймы? Бу синдә юк, синең үзеңдә дә юк ул. Ансы икенче мәсьәлә. Мәсәлән, кешегә мохтаҗлык килергә мөмкин, факирлеккә төшәргә мөмкин. Сахабалар да булды факирләр. Булды Абдулла ибн Мас'уд мәсәлән факир. Абу Хурайра да факир иде, бай түгел иде. Менә шуңа күрә үзеңдә булган белән юмарт рәвештә әти-әнигә бирү,
Менә бу изгелек диде. Ва ан тути'ахума фима амарака бихи ма лам я'мурака бимагсиятиллах. Һәм нәрсә диде изгелек? Аллаһы Тәгаләгә гынах булмаган эштә аларның синнән сораган, таләп иткән, сиңа кушкан эшләрен үтәү ди. Менә бу изгелек ди. Шушы ике әйберне әйтте инде, ике әйберне. Беренчесе, синдә бар икән, бир. Ризыгың, бир. Матур итеп елмаюыңны, бир. Тәмле сүзеңне, бир. Һәм нәрсә? Алар сиңа эш кушалар икән, улым теген эшлә, кызым теген эшлә. Әгәр дә дингә каршы килми икән, чөнки әле бит безнең булырга мөмкин нәрсә? Әти, әни Аллаһы Тәгаләгә гынах булган җирдә эш кушарга мөмкиннәр. Мәсәлән, кемгәдер әйтергә, әтисе шалтырата, мөселман ир егетенә әтисе шалтырата, улым, үләм башым авырта, бер җыр тап кайт әле миңа тиз генә магнитка чыгып, әйе. Мәсәлән, андый вакытта без эшләргә тиеш түгел, без итагать кылмыйбыз. Яки мәсәлән, әти әни әйтә, менә шуны алда әле ди. Бар да шулай дип әйтә аңа ди. Әгәр ялган икән, без әйтәбез, әни, мин алдамыйм. Миңа алдашырга ярамый, мин мөселман дип әйтәбез. Шулай битме? Менә шуңа күрә ике әйбер диде. Үзеңдә булган белән бүлешү алар белән, юмарт рәвештә, кызганмыйча, жәлләмичә, алар сиңа жәлләмәгән бит. Шулай бит. Һәм икенчесе, Аллаһыга гынах булмаган эштә аларга итагать кылу. Куштылармы? Үтә. Сорадылармы синнән? Эшлә. Бу икәү булды. Уқук, әтиәнигә явызлык. Ул ике әйбердән тора диде. Ан тахҗарахума ва тахрамахума ди. Аларга тавыш күтәрүең ди. Ягъни алар белән ямсыз сөйләшүең, аларга кычкыруың, акыруың, бакыруың һәм башкасы, һәм нәрсә? Һәм аларны мәхрум итүең ди. Мәхрум итү инде нәрсәдән? Синең бар икән мөмкинлегең, ә син аларга ярдәм итмисең. Менә әле без кичә ул мәсьәләне сөйләштек ирләр белән дә. Мәсәлән, син яшисең бер дәрәҗәдә. Мәсәлән, финансовый нидә, синең бер төрле условияларда яшисең. Син бер төрле ризык ашыйсың, бер төрле шартларда яшисең, ә мәсәлән, әти-әниең 15 мең пенсиялары белән алар башка төрле дәрәҗәдә. Мәсәлән, син бәхетледән 80 сумны гыйпи аласың. Ә синең әниең магниттан иң арзан, анда малларга да ошатып булмый торган, аның бит инде бер зыянны бер әйбер, 23 сумга бит инде мәсәлән батон булмый инде. Ул бит натуральный түгел инде, ул хәерле әйбер түгел. Мәсәлән, син мондыйны, ул мондыйны ашый. Мисал белән, ул минем башыма беренче килгән мисал. Ул бит шуңа күрә синең бар икән мөмкинлегең, син карага тиеш, әтиәнең нинди шартларда яши. Ул бит инде безнең бурычыбыз. Менә шуңа күрә ике әйбер ди. Аларга тавыш күтәрүең һәм аларны мәхрум итүең. Мәхрум итүең инде үзеңнең итагатыңнан да, үзеңнең хөрмәтеңнән, җылы сүзләреңнән һәм инде аларга ярдәм итүеннән, матди ярдәм күрсәтүеңнән, әгәр дә инде алар аңа мохтаҗ булсалар. Менә шуңа күрә һәм монда әйтергә кирәк, изгелектә ул төрле дәрәҗәләрдә. Умумән изгелекләр төрле дәрәҗәдә булган кебек. Һәм әти-әнигә явызлык та ул төрле дәрәҗәдә булырга мөмкин. Кемдер бер сүз белән генә кимсетергә мөмкин әти-әнисен. Кемдер тамак киереп, кычкырып шулай әйтергә мөмкин. Мин шулай күңелдә калган бер егет әле Сарманда яшәгәндә, анда хәзрәтием күршедә инде шулай ишетелә бит. Ишеп кайтып, аты юлы белән әнисенә кычкыра инде. Мин шул хәтле йөрәккә калды, аннан соң ул егет ничектер килгән, мине никахка чакырып, мин бармадым аңа. Бармадым, мин бу кабахәткә бармыйм әйтәм. Ничектер менә йөрәгемә кирип калды, әлхәмдүлилләh 5 намазга басты. Аллаһ Тәгалә йөрәген ачты. Хәзер хәтта башта мин аны күргәч тә шулай бер искә төшә, менә шул хәтле мин аңа рәнҗидем шул вакытта. Кичек инде ул аты юлы белән хәрефләп әнисенә акыра, салган инде. Әнисе мискин намазда, бит инде әнисе намазда иде шулай. Субханаллах әйтәм, ничек шулай әниләр сабыр, ничек Аллаһ сабыр итә. Ул бит инде җир йотырга мөмкин, башына берәр фәрештә таш атырга мөмкин.
яки бер тромб кына зиләнде, фәрештәнең ташы да кирәк шулай бит инде. Ләкин Аллаһ Тәгалә менә шулай сабыр итеп безгә тауфик бирә, хидаят бирә. Әлхәмдүлилләh, ул хәзер бик хәерле кеше, биш намазларын укый. Машалла, Аллаһ Тәгалә сакласын аны, әнисен инде җәннәтләрдә кылсын урынын. Шуңа күрә менә алар төрле дәрәҗәдә була. Төрле дәрәҗәдә була. Әлбәттә, без инде барысыннан да сакланырга кирәкбез. Һәм без шуны әйтергә, белергә тиешбез, синең әти-әниеңә явызлык кылуың, менә шушы без санап киткән, ул инде иң зур синең рәхмәтсезлегең булып тора. Шөкерсезлегең булып тора. Менә бик авыр менә бу сүзне тәрҗемә итәргә, чөнки бездәге рәхмәт белән гарәп телендәге рәхмәт икесе икәйбер. Мәсәлән, Аллаһның рәхмәте дигәч, кайбер кешеләр күз алдына китерәләр, Аллаһы Тәгалә рәхмәт әйтә икән дип. Юк, ул рәхмәт дигән сүз Аллаһның рәхим шәфкате дигән сүз. Гарәп телендә спасибо рәхмәт түгел. Ул шөкер дип атала. Шөкер. Менә мин аны гел нитәм, ничек тәрҗемә итәргә белмим. Мәсәлән, Аллаһның рәхмәте, мәсәлән, пәйгамбәребезнең рәхмәте, рәхимлелеге, ул бит рәхмәт әйтү дигән генә түгел. Ул каян кергән инде? Аллаһның рәхмәте яусын булган ул, элек. Татар телендә рәхмәт сүзе дөрес, ул рәхмәт сүзе генә мәгънәсез сүз ул. Менә әгәр дә рәхмәт ул гарәп сүзе, мин инде хәзер Аллаһка шөкер, мине тел белгечләре карап бара. Аннан алар миңа тузлап, бурышлап WhatsApp-ка җибәрә, хәзрәт, ты не прав дип. Аллаһның рәхмәте яусын аларга. Кирәк әзрәк итәкләрне җыеп торырга, ләкин рәхмәт гарәп сүз ул. Аны без татарчада ничек кенә борсак та әйтә алмыйбыз. Ул асылда ул рәхмәт булмаган. Асылда ул Аллаһның рәхмәте яусын булган. Күрәсең инде әкренләп аның Аллаһ сүзе чыгып калган. Рәхмәт яусынга, аннарысын яусыны да биткән, скоро рәхмәте дә бетәчәк инде. Әйе. Шуңа күрә рәхмәт ул менә, мәсәлән, мин килдем дә, миңа кемдер апа яхшылык кылды, мин аңа әйтәм, рәхмәт. Бу нәрсә дигән сүз? Рус телендә ничек була бу? Юк. Милость. Бераз аңладыгызмы сез? Ул тулы сүз түгел. Бу җөмләнең өзелгән бер сүзе генә. Кая җөмлә? Менә рәхмәт исегездә калдырыгыз. Аның тәрҗемәсе рәхмәт, милость. Тукта, ничек инде милость? Нәрсә дигән сүз ул милость? Чья милость? Моя милость. Апага кирәкми. Безгә кемнең милость кирәк? Аллаһның. Менә шуңа күрә спасибо. Нәрсә ул спасибо? Спаси Боже. Спаси Боже. Спаси Бог. Шуңа күрә без хәзер әкрен генә нишибез, моннан кисәбез, скоро вообще не. Рах. Әй, шуңа күрә ул асылда булган Аллаһның рәхмәте яусын. Аллаһның рәхмәте яусын. Джазакаллаху хайран. Джазакиллаху хайран. Ул дуга булган. Ул дуга ул. Сәлам ул дуга. Сәлам. Сәламу алейкум, ул дуга булган. Аллаһның сиңа сәламе булсын дигән дуга булган ул. Мөселманның бөтен әйберсе дуга. Минем рәхмәтемә апа мохтаҗ түгел. Кемнең рәхмәтенә мохтаҗ? Аллаһның рәхмәтенә. Шуңа күрә Юсуф аңа рәхмәт әйтми. Юсуф аңа әйтә, Аллаһның, минем рәхмәтем дими, Аллаһның рәхмәте яусын сиңа дип әйтә. Шуңа күрә ул дөрес булырга тиеш һәрбер әйбердә. Менә әти әнигә хукук, менә бу әти әнинең хакын үтәмәү, ул синең аларга карата иң зур рәхмәтсезлегең булып тора. Иң зур рәхмәтсезлегең булып тора һәм иң зур әхлаксызлыгың булып тора. Әхлаксызлык. Чөнки тагын бер әйтәм, каядыр күрше хатынына күрше бер ирнең җылы сүз әйтүе белән, үзенең анасына бер җүнле сүз әйткәне юк. Ул инде телевизорны кушып, бөтен дөньяга елмайса да, әнә артистлар елмаялар бөтенесе. Шулай бит инде. Аның бер файдасы да юк, әгәр дә аның матур итеп елмаюын кем күрмәсә, үзенең анасы, үзенең атасы күрмәсә. Шуңа күрә әти әнине рәнҗетү, аларга явызлык кылу иң зур шөкерсезлек, чөнки алар сиңа күпме яхшылык кылды. Һәм иң зур әхлаксызлык, хәтта инде иң зур гаделсезлекләрнең берсе дә булып тора. Это несправедливо. Ул гаделсезлек, это несправедливо. Алар сиңа күпме яхшылык биргән? Без 2 дәрес кенә үттек ул теманы.
әти әниеңә күп мизгеллек кылсаң да түләп бетерә алмыйсың дигән хадис бар. Шулаймы? Кол булып сатылсалар гына, шуларны сатып алып, әнием, әтием, сез ирекле дип чыгарсаң, менә шул вакытта гына түләрсең диде. Ул мөмкин хәл түгел инде. Шулай бит. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде безгә шушы нәрсәне куйды. Ярар, киләсе дәрескә без инде дәвам итәбез. Хәзер безнең тема берничә дәрес булачак инде әти әнине рәнҗетүнең гөнаһасы. Теге якны без карадык, хәзер бу якка күчтек инде. Иншаллах. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.